Исәнмесез, туры эфирда яңалыклар тапшыруы. Бүгенге көн алып килгән хәбәрләр белән сезне мин Ләйсән Ханова таныштырмын. Ә хәзер төп темаларга кыскача күзәтү. Сәүдә йортларында сөт продукцияларын тикшерәләр, үсемлек мае кушылган майны вәди сатучылар айыра аламы? Гүзәл Шихапова ачыклады. Юллар бик әшәке. Без ничек йөрергә тиеш машина йөртүчеләр Чаллы юлларына ремонт таләп итә. Тынычлык проспектында юл транспорт хәрәкәте, автобус йөртүче руль артында йоклап киткән. Мен сезгә аңлатам, сез укыш вакытында шушы кирәк. Һәм 3 ел үтте инде. Шәһәрдәшләр республиканың баш автоинспекторы белән аралашты. Рифкат Миңнеханов халыкны кабул итте. Bir тапкырда дәрес калдырмадым. Һәр вакыт мин балалар белән булдым. 55 ел гомерен балалар укытуга багышлаган мөгаллим Халида Дәүләтшинага кызганышлары өчен күкрәк билгесе тапшырдылар. Татарстан тарихын мультфильм геройлары сөйләячәк. Иртәгә Чаллы ТВ каналында маҗаралы сериал. Сөт продукциясының сыйфатын республика президенты гына түгел, кибетләр һәм җитештерүчеләр үзләре дә контрольдә тота башлады. Бүген шәһәрнең ире сәүдә үзәгендә белгечләр чын майны ничек айырырга икәнен аңлатты. Чаллыда агымдагы елда гына да сөт ризыкларының начар сыйфатыннан зарланып, Роспотребнадзор идарәсендә 2 мөрәҗәгать кабул иткәннәр. Үсемлек мае кушылган продукция киштәләрдә очрамый калмый әле. Теманы хәбәрчебез Гүзәл Шихапова дәвам итә. Сыйыр майы социаль кәрҗингә кертелгән еш сатып алынучы товарлар исемлегендә 2нче урында. Әмма майның кайсын сайлап алырга кирәклеген сатып алучылар белмибез ди. Как различить и как отличить от масла, не знаю. Ну, игътибар итәбез, обязательно кашан упаковать иткәннәр аны заводтан. Все-таки аның не бардыр инде, берәр тәме бардыр аның. Бу майның тәмен бетерә торган. Юк, каян белим, мин аны бит хауп карамаган, пальма маслына отдельно. Нәрсә икән, мен дитәм, тесе. Сыйык маймы, куе маймы, каян белим мин. Кибет киштәсендә майның төрлесе тәкъдим ителә, әмма белгечләр майның хабына карап кына аның сыйфаты турында фикер йөртеп булмый ди. Бердән-бер ысул кала аның бәясенә карарга. Чын сыйыр маеның 1 килограммы 300 сумнан да арзанрак тора алмый. Май җитештерүче ире оешма белдерүенчә 1 килограмм май ясар өчен 20-24 литр сөт кирәк. Сыйфатлы майның бәясен билгеләгәндә беренче чиратта җитештерүгә киткән чыгымнар исәпкә алына. Понимая то, что молоко сейчас стоит. Без җитештерү өчен сөтнең 1 литрын 20 сумга сатып алабыз. Бер кап май, ягъни 200 грамм 30 сум тора алмый. Димәк, җитештерүчеләр майга башка үсемлек майлары исти. Алар кеше сәламәтлеге өчен зыянлы, организм аларны эшкәртми. Сыйыр майында үсемлек майлары барлыгын ачыклау өчен филин дигән җайланма кулланыла. Әгәр майда үсемлек катнашмалары булмаса, ул ультрафиолет нурлары астында саргылт, әгәр үсемлек компонентлары булса, зәңгәр су төстә була. Ультрафиолетовом излучении не молочные жиры, то есть растительные какие-то компоненты, они фосфорицируют таким голубоватым цветом. Бүген сәүдә йортында хабында гос таләпләренә туры килә дип язылган барлык майларны тикшерделәр. Май дип сатылучы продукт чыннан да май булып чыкты. Ире сәүдә үзәкләрендә җитештерүчеләр белән килешүләр төзегәндә үк продукцияның сыйфатын тикшерәләр. У нас существует система контроля входа. Без кибеттәге товарлар сыйфатын контрольдә тотабыз. Килешү этабында ук товарлар лабораториядә тикшерү уза. Әгәр продуктның составында үсемлек мае бар икән, ул спред дип аталырга тиеш. Бу закон таләбе. Ире сәүдә челтәрләрендә законны бозмыйлар. Күбрәк киоскларда, кечкенә кибетләрдә килограммлап сатыла торган продуктка составына игътибар итмичә май дип язырга мөмкиннәр. Бу атнадан республика прокуратурасы таләбе буенча тикшерүләр Роспотребнадзор идарәсе катнашында уза. Белгечләр сәүдә үзәкләрендә генә түгел, җитештерүче оешмаларда да сөт продукциясының сыйфатын тикшерә. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Чаллы юлчылары төзекләндерүнең яңа технологиясын уйлап тапкан. Алар хәзер урынга чыгып тормый, юлларны кагазда гына ремонтлый ахры. Чөнки чокыр-чокырлар орта бара, тик юлчылар һаман күренми. Югыйсә 3-4 атна элек торак коммуналь хуҗалык идарәсе башлыгы аварияле урыннарны яңмый башладык, кайбер урамнарда ремонт төгәлләнде дип хисап тоткан иде. Хәл бигрәк тә Мәскәү, Шамил Усманов, Шулман проспектларында һәм җирле юлларда катлаулы булып кала бирә. Мәскәү проспекты Форт Диалог куталышы янындагы чокырның тирәнлеге рөхсәт ителгән гос таләпләренә туры килмәве күренеп тора. Чокырны әйләнеп узар өчен машина йөртүчеләр каршы полосага чыгарга мәҗбүр. Мне слух какой-то дошел, то, что будет 1 апреля это все решаться, но уже я вижу сегодня 7 апреля и все пока, по-моему, в режиме ожидания какого-то. Может, погодные условия не дают. Раньше лучше были. И качественно делали, и добросовестнее.
Пусть постарается наша администрация сделать покачественные дорожки. Сами же они тоже ездят. Олескер Камал бульварында безнең иҗат төркеменә еш узарга туры килә. Редакциягә кадәрге 1 минутлык ораны автомобильдә көч хәл белән узасың. Юлчылар бирегә кайчанда булса килеп җитәр дип ышанасы килә. Шамил Усманов проспектындагы чокырлар турында беренче тапкыр гына сөйләмибез. Хәзер биредә тизлекне сәгатенә 40 чакрымнан да арттырырга ярамый дигән билге куелган. Якында гына ремонт эшләре бара дип тә күрсәтелгән. Әмма чокырлар кимемәгән, юлчылар да очрамады. Ужасные в этом году вообще. Дорог практически нету. Жоллар бик шәке. Главный жоллар бәгдә, ә менә местныйлар вообще шәке. Жүреп булмый гел. Машинашчылармы, юкмы? Бу ялларда синоптиклар 16 градуска кадәр җылы вәгъдә итә. Булай да озак көттергән төзекләндерүчеләр ниһаять эшкә тотыныр дип ышанасы килә. Фәридә Сабирҗанова, Елена Камалова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бүген Тынычлык проспектында зур автобус катнашында юл транспорт һәлакәте теркәлде. Бәхеткә зыян күрүчеләр юк. 7-нче комплекс тукталышы янында җәмәгать транспорты башта юл билгесен җимерә, аннан соң юл читенә кереп бата. Автобус руле артында булган ир-ат әлеге хәлнең ничек килеп чыгуын аңламый да калдым ди. На мгновение как-то отключился. Бер мизгелгә генә күзләрем йомылды. Ачсам, кешеләр инде автобустан чыккан. Йөрләп йокы туймаудан һәм игътибарлылыгымны югалтудан шулай килеп чыкты инде. Юл иминлеге темасын дәвам итәбез. Республиканың баш автоинспекторы Рифкат Миңнеханов ЮХД дәрәсендә шәһәрдәшләрне кабул итте. Барлыгы 10 кеше үзләрен борчыган сорауларын биреп өлгерде. Кемдер коткару хезмәте машиналарын видеотеркәү җайланмалары, фото һәм видеога төшермәсен дип сорады. Берәүләр исә иминиятләр автомобильне теркәүдән баш тарта дип зарланды. Очрашуга килүчеләр арасында 3 ел элек юл һәлакәтенә очраган шәһәрдәшебез Әсхат Хәмидуллин да бар иде. 80 яшькә якынлашып килүче Әсхат Хәмидуллин Сөембикә һәм Вахитов проспектлар киселешендә чит ил машинасына килеп бәрелә. Зыян салган өчен суд 200 мең сум күләмендә акча түләргә кирәк дигән карар чыгара. Пенсионер бу вакыт эчендә инфаркт кичерә, хәзер онкологиядән дәвалана. Китергән зыянны каплар өчен акча җитмиде. Әсхат Хәмидуллинның гаиләсе һәм күршесе бу акчаларны түләмәс өчен ярдәм сорый. Hatta yani efekti ol bir kopya za 100 rubli tör men andayım. Za 100 rubli. Abi поезжайте dedi. Nega so'ng aytmadi? Mana bu nelarni приходите завтра разберемся demedi. Почему он так не сказал? Он же орган, могу жабам Берем. До сих пор верю. Әсхат Хәмидуллин ул вакытта беркетмәгә үзе кул куйган. Суд карары да гамәлдә инде. Мен сезгә аңлатам, сез үз вакытында ул эшләргә кирәк. Хәзер 3 ел үтте инде. Рифкат Миңнеханов бу очракта суд карарына каршы килә алмыйм дип белдерде. Хәзер бу бурычны түләтүгә суд приставлары да кушылган. Юл кагыйдәләрен яхшы белүчегә бүләккә велосипед. Рифкат Миңнеханов бүген 104-нче санлы балалар бакчасында да булды. Бәләкәч балалары Яшел ут бәйгесенең шәһәр этабында җиңү яулаган иде. Бакча мәйданында юл кагыйдәләре шәһәрчегедә булдырылган. Баш автоинспектор кечкенә шәһәрдәшләргә 4 велосипед бүләк итте. Көн тәртибендә 17 сорау, алар арасында шәһәрнең генераль планы, топонимика комиссиясында үзгәрешләр, бюджет үтәлеше. Бүген депутатлар 3-нче чакырылыш шәһәр советының 7-нче утырышына җыелды. 1 сәгатьтән артык дәвам иткән чарада халык вәкилләре 20-30 социаль стратегиясын кабул итте. Документта төп юнәлешләр булып, кеше капиталын һәм икътисадны үстерү бурычы тора. Стратегия хорошо проработана. Стратегия яхшы әзерләнгән, зур эш башкарылган, социологик тикшеренүләр, сораштыру үткәрелгән. Минем өчен шунысы мөһим: документта шәһәрне үстерүнең төп юнәлешләре ачык билгеләнгән һәм аның үзәгендә кеше тора. Бер тапкырда дәрес калдырмадым. Һәр вакыт мин балалар белән булдым. 55 ел гомерен балалар укытуга багышлаган мөгаллим Халида Дәүләтшинага казанышлары өчен күкрәк билгесе тапшырдылар. Татарстан тарихын мультфильм геройлары сөйләячәк. Иртәгә Чаллы ТВ каналында маҗаралы сериал. С 8 по 17 апреля белорусская ярмарка. Одежда, обувь, продукты питания. Отличное качество по отличным ценам. Ждем вас на площади УДК КамАЗ. 22 апреля. Концертный зал мэрии. Звезда шоу Первого канала «Голос» Наргиз. Мин шатланам. Апа күбекләр чыгарып керне юам. Гадәттә кер юу порошогы сөйләшми, эссында бар да мөмкин. 3 килограммлы тайт кер юу порошогы нибары 189 сум. Акция 29 марттан 11 апрельгә кадәр гамәлдә.
натуральные сливки. Настоящий сливочный пломбир. Хрустящая вафельная трубочка. Тонкий слой шоколада. Пломбир советский сливочный. Удивительное мороженое. Изготовлено Славицей. 22 апреля. Концертный зал мэрии. Звезда шоу Первого канала «Голос» Наргиз. Siz to'g'ri efirda yangiliklar topshiruvini qaraysiz, biz davom etamiz. G'iz bistesinde yangi skver barlıqqa kelешек. Bugun birde жерли o'zidara vakillari üme uyushtirdi. 1 apreldan shaharda territoriyalarni tüzüklendiriu, yeşillendiriu ham tartib bo'yicha 2 oylik boshlandi. Bunda tübüşler жерли o'zidaralar reislari jelkasini tushadi endi. Shahardaşlar G'iz bistesindagi 4-kompleksni Shupshardan orindırdı. Birde tizden edebi po'shmoq bildirilacak. Skver tuzilishi iyunda boshlanirga tiyish. Так как в прошлом году я выиграла республиканский... Озган елны республика күләм бәйгедә җиңдем, бүләк итеп тапшырылган акчаларны әдәби почмак булдырырга юнәлтәбез. Газон, чәчәкләр утырту өчен шүлмәкләр сатып алдык. Шулай итеп сквер булдыруга ТОС тарафыннан 200 мең сум акча кертелде. 55 yıl boyu başlangıç sınıflar okutucusu. Şuşu kadar ömür içinde bir topkırda ders kaldırmagan, balnişniga çıkmagan mügallim. Anın her çıkarılışı için motor süzleri de bulgan. Birlerin kadirlilerim dip atasa, ikinçilerin sandugaçlarım dip yürtken. Söz şehrimizin legendar pedagogu, Почет belgisi ordiniyesi Halide Mullahmet kızı Devletşini turunda. Mağarif hizmetkarları kollegiyasında ona Şoğlu şehri oldundağı kazanışları için Kukrek belgisini topşırdılar. Это абсолютная рекордсменка по годам работы в системе образования. И самое главное, мы сегодня говорим о родном языке. 55 yıllık hizmet yolunun 15 yılı 38. mektepte, 40 yılı 2. mektepte uza Halide Devletşini'nin başlangıç sınıflarga bilim bire ol. Balasın nәq onun klasına okırga birgetlegen ota-analar şehir partiya komitетine kadar bara. Benim hizmet etken yıllarım şunday uğuşlu buldu. Şunday yaxşı okuşular buldu. Şunday yaxşı kollegalarım buldu. Uzak yıllar davamında şehirde birden bir Tatar mektebi bulgan 2. gimnaziyanın öz asılını saklap kalıunda da onun ülüşü zor. 1984 yılda Tatar sınıfına birinciga nibari 6 bala kile. Mektebinin kileşegi için kıraş kızgan vakit. Halide Mullahmetov'nun abruyu bilen birinci şirik oxırında okuşlar sanı indi 22'ge jite. Bugün de mügallim okuşları için zor ihtiramga iya. Biz Halide Mullahmetov'ni her vakit hürmet bilen iske alabız. Şayan edik, şoq edik, bizning bilen jengil bulmagandır şulayda ol. Şunday talabchan, jiddiy, bilimli, ihtibarlı, aktiv o'qituvchi bo'ldi. Shunga ko'ra аңа тәүге bilimlerimiz için biz bik rahmetli. Мен Халида Муллахметовнаға инде шул кадәр рәхмәтлебез. Чөнки мәктәбебездә үткәрелгән һәрбер чараны ул уйыштырып, аңа ниндидер аһаң биреп, моторлык биреп йөри торган укытучы иде. Halide Mullahmetov'ның эш тәҗрибәсен өйрәнү өчен бөтен республикадан киләләр. Аның кабинетында чын иҗат лабораториясы була. Балаларны чын күңелдән ярату, аналарча кайгырту укытучысының зур нәтиҗәләргә ирешү сире дә инде. Her vakit birinci urundan düşerge tırışmadık. Onun için biz günlü tünge yolgap işledik bolalar bilen. Onlar da armıytılmaya ilteden kişke hatlı minim bilen buldular. Halide Devletşini'nin işten tuktağına әле ярты yılda yok. Балаларның уңышына сүйенеп, оныклары үшін гырланып яшый ул. Легендар укытучы гына түгел, гомере буе балалары үшін үрнәк булган ана да әле ул. Безгә бик зур үрнәк булды. Аңа карап, biz de ondan калашмаска тырыштык инде. Әйбәт укырга тырыштык. Кәйфен төшермәскә тырышкан иген. Ничек кенә булмасын, гаиләсе аңламаса, кеше уңышларга ирешә алмый торгандыр. Халиде Devletшины бу яктан да бәхетле кеше. Ире үзе дә мөгаллим Гафинурага аның гомер буе ныклы терәге булып яши. Иртәдән кичкә хатлы мәктәп юлынан кайтып кирмәсәм дә, бик каты эштә булсам да, ул бер вакытта да миңа үпкәләмәде. Ул минем эшне аңлап яшәде. Һәм балаларга үрнәк булырга тырыштык без. Шанырга да кыйын. Халиде ханымга 77 яшь. Ул бүген дә яшь, күңелле һәм тынгысыз. Хәзер ул өендә музей ясау белән мәшгуль. Мөгаллим өчен укучылары белән тагын бер кат күрешү урыны булачак ул. Лесенхан Алексей Иванов, яңалыклар.
Халық театрында профессионал артистлардан кем ойнамыйлар. Идел йорт төбәкара фестивалінің зона этабында үзешчән артистлар спектакльләрен Татар драма театры сәхнәсендә тәкъдим итте. Анда Тукай, Мамадыш, Әгерҗе районнарыннан коллективлар катнашты. Театр белгечләренә Туфан Миңнуллинның 6 кызга бер кияү әсәрен хәтта 2 тапкыр карарга туры килде. Аны Тукай һәм Әгерҗе районы артистлары куйды. Зона этабында 3 театрның берсен генә җиңүче итеп билгеләячәкләр. Зөфәр Аитов әлеге коллективта Туфан Миңнуллин әсәрендәге герой әйтүенчә, кетәклектәге әтәш кебек, авылда нефть чыгару оешмасында оператор булып эшләгән ир-ат репетицияләргә дә вакыт таба. Гадәттә авыл театры артистлары, укытучылар, китапханәчеләр, мәдәният хезмәткәрләреннән тора. Ир-атларны монда эшкә җәлеп итү аеруча авыр. Зөфәр Аитов артист булып йөрүнең уңай якларын тапкан. Коллективта менә дигән инде шәп. Ничек инде 6 хатын арасында дигәндә 6 кыз арасында шәп булмаска мөмкин. Алып киләләр. Бөтенсе дигәндә яшьләре пешереп тырышкан, булдырган кадәр үзем дә әйтеп торам бит, сыйларга тырышам аларны. Тоже камырышлары дигәндә аларны чәй ичеп утырабыз, репетициялар күңелле үтә. Әгерҗе районының кичке таң театры авыл халкына күренекле татар драматурглары әсәрләрен җиткерү эшенә алынган. Шәһәр театрына тамашачыларны җыю авыр булган заманда авылларда артистларны көтеп алалар. Улы театрлар авыл җирләренә бит чыкмыйлар. Халык барыбер концертныйдан телевизордан да карыйлар, яме район үзәгенә барып та карыйлар. Менә авыл җиренә спектакльләрне халык яратып карый. Күрше авылларга йөрибез, менә Ижау шәһәренә барабыз. Ижнин вода санаториясында, Нарзы-Менделеев районы авылларына. Музыкаль бизәлеш, костюмнар, актерларның уйнавы, барысы да жюри әгъзалары күз уңында. 16 ел уздырылучы фестивальдә алга китешләр бар дип белгечләр. Узган ел һәм 3-4 елларга караганда, элеккегә караганда, бүген менә шул хәлдә ачык сизелә, аларның бер башка, 2 башка даже үсүләре профессионал дәрәҗәдә уйныйлар. Берсендә яманлык килми, мактап кына торабыз. Чөнки фидакар кешеләр генә хәзер театрга мәктәптән китеп, шулай эшлиләр. Идел йорт фестиваленең финалы Казанда үтә. Җиңүче исеменә лаек булган халык театры акчалата бүләк алачак. Гран-при иясе Галиәскәр Камал театры сәхнәсендә чыгыш ясаячак. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, Яңалыклар. Картиналар галереясында үзенчәлекле күргәзмә ачылды. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Мәдияр Хаҗиевның эшләре матурлыкка кагылу дип атала. Күргәзмә ньюс телендә. Рәссам өчен бу яңа юнәлеш. Иҗат сөючеләр дә аның натюрморт һәм пейзажларына күнеккән. Мәдияр Хаҗиевның әлеге юнәлеш белән кызыксына башлауына инде 15 елдан артык. Сәбәбе укучыларын вузга кергә әзерләү. Анда исә төп шартларның берсе дип абитуриентның ньюс телендә эшли алуы билгеләнә. Бүгенге көндә Мәдияр Хаҗиевның шундый йөзләп картинасы бар. Безнең Коръән буенча ул ясарга ярамый рәссамнарга татар, ләкин электән-элек шәрык рәссамнары барыбер ясаганнар аларны. Мин уйлыйм, хатын-кыз, ул шәрә хатын-кыз аны күрсәтү ул матурлык. Матурлыкның зур дәрәҗәсе, биеклеге дип уйлыйм. Шуңа күрә мин менә шушы күргәзмәне күрсәтергә булдым. Татарстан тарихы турында мультфильм геройлары сөйләячәк. Чаллы ТВ телеканалында Мирасуга «Стрела наследия» дип аталган маҗаралы мультсериал күрсәтелә. Ул балалар өчен генә түгел, өлкәннәр өчен дә файдалы һәм кызыклы булырга тиеш. Музейдагы очрашу бөтенләй көтелмәгән вакыйга белән тәмамлана. Явыз шаман иректә. Төп геройлар Зөләйха белән Роман аны ничек җиңәргә икәнлеген әлегә белми. Татар мультфильмы берләшмәсе иҗат иткән сериал әнә шуннан башлана. Идея этого мультфильма она пришла от стрелы самой. Әлеге фильмның идеясы уктан башланды. Ук үз эченә артефактлар сыйдырган. Ул артефактлар тарихи урыннарга яшерелгән, мультфильм геройлары аларны табарга тиеш. 7 сериялы анимацион фильм Идел буе Булгары Казан ханлыгы чоры вакыйгаларын үз иченә алды. Сериал рус, татар, инглиз телләрендә иҗат ителде. Геройлар Галиәскәр Камал театры артистлары тавышлары белән сөйли. Мисал өчен, бүре ролендә Ринат Таҗетдинов. Хәзер бөтен сакчылар да бергә җыелдык. Тарихи мультфильм һәр җомга Чаллы ТВ телеканалында 18 сәгать 15 минутта эфирга чыгачак. Беренче сериясе 8 апрельдә күрсәтелә. Фәридә Сабирҗанова, Ксения Антонова, Яңалыклар. Иртәгә ниһаять синоптиклар көннәр җылыта башлауны вәгъдә итә. Көндез һава температурасы 9 градуска кадәр җылынырга тиеш дип фаразлана. Күңелегездә дә яз кояшы булсын дигән теләктә мин Ләйсән Ханова сезнең белән саулашам. Киләсе очрашуларга кадәр исән-имин булыгыз.